Вот меня 61 yaş, 61. Şu 64 yaş halkadan aşağı taraf. Selam dostlar, biz bütün Rossiya avul Sabantoyuna kelib jetdik. Bu yil u 13-chi topqir uza ham Asterxan ülkesi Jamali avlunda. Hozir sizga eng qiziqli mezgillarni ko'rsatamiz. Sabantoyni qarshilarga azir, shirkilar ham boshqa bo'shaklar unda bek ko'p, shunga ko'ra bu bizning eng yaxshi dostimiz. Sabantoyga xalq og'la boshladi. Sevgiler. Отлично. Завез их. Как вам удобно? Завязывай, да? Юрьевич, да? Давайте. Sizem ot islerin, diye islerin. Demek biz ipodromga yaqinlashamiz degan so'z endi bu. Hozir men sizga diyeler ko'rsataman. Xan ülkesinde diyeler şabışı 20 yıldan artık alıp barılaydı. Bu yarışlar uzub keladi. Diyeler şabışında tüp bülek 200 ming so'm, at şabışında tüp bülek avtomobil. 10 intike diyede yürüyüşler hazır şu minuttan yaşında jilgan. Semsiz. Eğer de diyenin korkları basıp durmayken demek onu oşatmaganlar. Diyenin korkları yaşlay basıp durga teşdiydiler. Diyeler 60 km/saatga kadar tezlik jiya olalar. Alar bilen iş iterge jengil tugel. At bilen şaştırganda belki alar gümben avırraktır da. Salam. Salam. Узган yılga чемпионка. Шундай тыныш менә. Bu yılны да җиңәр дип уйлыйм мин аны. Мин аның өчен җан атам. Bu yılga җиңүче Дамир Дюсенбаев. Ildar әзерләнә. В данном поединке финалистом данного поединка становится Хамитов Ильдар, Республика Татарстан. Ildar җиңү ничек булды, авырмы? Бик җиңел булмады, но Аллаһ хәтле орда түгел. Bu сезонга нинди настройсың? Сабантуйлар башлана бит. Сабантуйлар башлана. Сабантуйларга әзерләнәбез. Ана Сабантуйлар бүткәч чемпионат мира булган Казахстанда. Шуңа настроены бик күбрәк. Чемпионат мираны алырга инде. Шуңа бурычлы әзерләнәбез. Сабантуйларга әзерләнә. Инде башланды. Bu birinchi Sabantoy bo'lib chiqadi. Shabantуй bu yolma. Birinchi Sabantoy ham birinchisinde җиңү булып chiqadi. Җиңү белән еще абсолютно китсәләр. Үзбекстан чәзар зур арасында абсолютно комашмалы ясады. Без 100 булгач 100-га кудым да инде. И тегедән көрәш килмәдең та. Без клуб авырак булыр дип инде. Ярадым. Значит, bu последний клуб Sabantoy. Әле алар сагылыр. Әлбәттә, әлбәттә. Шуны кояшсыз башлаган, хәзер кояш чыкты, кыздыра башлады.
Çizilerlik. Көрәшчеләр җыена Абсолют Батырга финал. Финал абсолютной весовой категории всероссийских соревнований по поясной борьбе «Кураж» в городе Астрахань 2023 года. В красной форме представитель Республики Татарстан, многократный чемпион России, чемпион мира, мастер спорта международного класса Муса Галямов. Вес борца 126 килограмм. Боец в зеленой форме, представитель Республики Татарстан, многократный чемпион России, многократный чемпион мира по КР, заслуженный мастер спорта Раиль Нургалиев. Вес борца 115 килограмм. Один балл борцу в красной форме. Исәп 5-5. Бер генә ялгыш. Һәм җиңү инде китте дигән сүз. Вакыт. Операция келгенде безнең монда төрле регионнардан Астрахань, Краснодар, Молдова һәм әлбәттә Татарстаннан безнең бик күп кеше егетләребез килде. Бик кеше көрәш булды. Һәм мин җиңүче булып калдым. Аллага шөкер. Машина аттым, Аллага шөкер. 38нче машина. Сез күргәнегезчә безнең Татарстанның монда бүгенге көндә теге ведущий кеше егетләр иде. Үзегез күргәнегезчә. Алар белән көрәшергә авыр булды. Мин әлбәттә алардан сынак шуды һәм җиңдем. Беренче сабан туйны җиңүлүдән башласак та алга таба җиңүләр булыр дип ышанабыз инде. Алла бирсә. Сезонга ничек әзерләндегез? Сезонга Аллага шөкер. Әйбәт, спортзалга йөрдек. Бүгенге хәтле Муса Җәлил Данил Галиев турнирында көрәшеп, үземне тикшереп карадым. Анда әйбәт чыгыш ясадым. Аллага шөкер. Әйбәт. Көрәш юкка көрәш дип аталмый икән, дуслар. Менә шундый моментлар да була. Чиста от озлыгаймы? Чиста. Атларыбыз үзегезнекеме? Атканы ясыйбыз, говядинаны, тавыкны, кондактуры, ханнарда ясыйбыз. Бала эшләгәндә буруди ни өчен тишелу? Эшләгәч аны гитәргә кирәк, бик авыр. Аны кирәк, тун кече аны еллата кирәк аны эшләргә. Вот миңа 65 яшь, 65. И 64 яшь халкадан ашап торам. Минем әбиләрем, әниләрем, бабалар шуның атына әйтелгәннәр. Казалар ясап торганнар. Кайсы республикадан буласыз? Мордовия. Мордовиядан инде. Белозерье. Шәп. Татарлар күпме соң Мордовияда? Бездәге танда безнең авылыбыз әлдә бар Белозерье. Анда 3000 кеше тора. Население 3000 кеше. Бер авыл. Барысы татар гына анда тора. Түркмен подворьесы буенча экскурсияга килдек. Старые хмельные, там еще какие-то слова. Именно вот здесь, может быть, их нет, а вот именно татарский, казахский и с туркменским литературным он очень схож. Астраханда берничә Татарстан була алмый дисәгез, хәзер мин сезгә бер күрсәтәм һәм сез ышаначаксыз. Астраханда да Татарстан була ала икән. Шулай итеп Астрахань сабан туе тәмам. Бары яхшы хатирәләр генә калды. Бик матур оештырганнар иде. Исселәде. Хәзер үземне иреп төшкән туңдырма шикелле хис итәм. Юлга чыгабыз, Алла бирсә, хәерле юллар.